Шушы араларда Данис Шакиров Бүтін Дүния Татар Конгрессы Башқарма комитеті жетекшісі вазифасына белгіленді. Мыңаршы Данис Фәнис улы Шакиров шулық ұйышмада бірінші орынбасар болып эшләгән иде. Конгресс шараларын үткәреп берникадәр тәҗрибә тупларга өлгерсә дә, яңа вазифасын үзе ничек кабул иткән икән? Бу сорауны Данис Шакировның үзенә юлладык. Габгади белгечлек референт вазифасында эшли башладым. Менә мин айрым зур рәхмәтләремне Закиров Фернат Зинур улына җиткерәсем килә. Чөнки менә шул дәврдә миңа ышанып, мине тәрбияләп, формалаштырып, без инде менә 10 елга якын шушы мин эштә эшләгән дәврдә Габгади референт, анарсын бүлек мөдире, урынбасар булып эшләвем, менә аның тәҗрибәсе, ул тудырган мөхит, ул шушы даирәгә бөтен эшнең нечкәлекләрен аңлатуы, әлбәттә мине милләт баласы булып формалаштыруга зур этәргеч булды һәм зур таяныч булды. Васил Габдулгаевич тарафыннан да миңа шундый ышаныч тапшыруы. Без әлбәттә менә мин үземнең остазларыма рәхмәтлемен. Мин шит кеше түгел һәм моны билгеле бер менә ниндидер чиновник дәрәҗәсендәге эш дип кабул итмим. Мин бу эшне айрым бөтен күңелем белән, бөтен шушы рухым белән үземне тапшырып, яшәү рәвешенә әйләндереп, бу мөхит минем гаиләмдә дә шулай ук тудырылган. Бүтән Татар Конгрессы башкарма комитетында да мин беренче урынбасар булып, инде 6 елга якын эшләгән дәврдә менә шушы тупланган хезмәткәрләр белән киңәшле эш таркалмас диләр. Менә бөтен эшне дә без уртага утырып, бер өстәлгә утырып, киңәшләшеп башкарабыз. Чөнки бу эштә, иҗтимагый эштә бөтен татар дөньясын берләштерү өчен җаваплы булган оешмада бер нинди мәсьәләне дә җиңелчә карап булмый, бармак аркылы гына карап булмый. Ул һәрвакыт аек акыл белән, төрле фикерләр белән киңәшләшеп итәргә тиеш. Татарстан Республикасы бүгенге көндә һәм Казаныбыз ул бөтен дөнья татарлары өчен ул рухи башкала. Тарту көче бүгенге көндә бик көчле. Менә бүгенге көндә 70-тән артык төбәктә һәм 43 чит илдә татар оешмаларының булуы, аларның саллы эшчәнлеге ул бит юктан гына алынмаган. Ул билгеле бер системалы эшнең нәтиҗәсе булып тора. Һәм бүгенге көндә таянырлык көче бездә шактый зур. Менә милләт җыены аны бик күрсәтте. Әлбәттә, пандемия аркасында без анда чит илләрне Zoom аркылы гына катнаштыра алдык. Ләкин иң мәхәббәт бинада, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера балет театры бинасында милләт җыенын уздырып, анда стратегияны кабул итүе. Ул стратегия юкка гына бит гамәл стратегиясе дип аталмый. Аның гамәлгә ашыру юллары бар. Мин шуны да айрым ассызыклап узасым килә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов тарафыннан менә айрым мәкаләләре ул безнең халкыбызның күңеленә килеп керде, үтеп керде. Менә традицияларга тугрылык, киләчәккә ышаныч. Бу исемдә шактый зур мәгънә ята. Менә минем шушы эшләү принцибымда традициялы булган традицияларга таянып, киләчәккә зур ышанычлар белән бергә киңәшләшеп, бу юнәлештә эшләү һәм һәрвакыт әйтеп килдем, үз телен кадерләгән халык кадерле булыр. Бүген бик үзенчәлекле көн, укытучылар көне. Халкыбыз һәрвакыт мәгърифәтле, гыйлемле халык. Укытучыларыбызны бәйрәм белән котлыйм һәм уңышлар телим.